Alдағы қытлау хатыбыз «Иски кулатка бистәсіне аша». Бүгін яш райондашыбыз асыл егет Тагиров Илназ Маратович өзінің 10 яшьлек юбилейін каршылый. Аны әлеге güzel бәйрәме белән апалары, Джаббаровлар гаиләсе, Руфия апасы һәм Камил абысы, Юлия, Мустафиннар гаиләсе, Рита апасы һәм Илдус абысы, Миленочка һәм Ришатик кытлыйлар. Илназыбыз акыллы, тәртипле, күпләрнең күңелләрен яулап алырдай бала булып үсә. Быел инде ул 3нче сыйныфны бары яхшы билгеләргә генә тәмамлаячак. Илназ тик тормас, нык, актив бала. Ул яратып спорт белән шөгыльләнә, аеруча футбол уйнарга ярата. Айрым бер төр дзюдо көрәше белән мавыга, суда yüзәргә сөя. Бер сүз белән әйткәндә, ул бу дөньяны нык яратып, күпне белергә ашыккан сабый. Без туганнары өчен бик иркә һәм назлы, яраткан энебез булып тора. Яраткан балабыз гомерләрендә начар кешеләргә юлыкма. Бары тик чын дуслар гына янәшәңдә булсын. Һәр көннән тормышта тәм табып, ләззәтләнеп яшә. Бар энебез, үзе шаян, үзе тырыш, тик тормас, туган җире Кулаткабыз. Исеме аның Илназ. Әти-әнисе яратып, матур исем биргәннәр. Илназ кебек ныклы назлы булсын әле дигәннәр. Бүген аның туган көне, 10 яше тулган икән. Юбилее хөрмәтенә нинди теләк телик икән. Һаман безне сөендереп, спорт белән шөгыльләнсен. Акыллы һәм тырыш булып, тыйнак булып, зур үссен. Илназыбыз син безнеке, иң яраткан энебез. Шуңа күрә олы бәхет, озын гомер телибез. Кадерле Илназ, без дә кушылып, сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Укуыңда уңышлар һәм бар биеклекләргә ирешүеңне телибез. Алдагы җыр синең өчен яңгырый. Беззаботно уходит даль. Наша с тобой жизнь одна на двоих. Я прошу об одном, только не забывай обо мне, как мы с тобой о всех остальных. Провожая печаль, мы просто мило молчим, просто и без причин, ссылаясь на них. И в этот момент все мои сюжеты по твоим картинкам. Девочка, разноцветная витаминка. Сегодня я буду любить тебя сильно, пока в моей голове действие витамина. Все мои сюжеты по твоим картинкам. Девочка, разноцветная витаминка. Сегодня я буду любить тебя сильно, пока в моей голове действие витамина. Мой иммунитет стабилен из-за тебя стал ровно дышать. Так что теперь от тебя не на шаг, чтоб не волновалась душа. Да, бывали дни, когда нам было трудно, как минимум потому, что было не обоюдно. Но мы доплыли по пути, на то тянуло судно. Такое вряд ли я забуду. Без фальши, пускай наивно до жути, просто шагаем дальше, знаю, все будет лучше, все остальное пускай решит случай. Ты только мне скажи, если я стану скучным. И в этот момент все мои сюжеты по твоим картинкам. Девочка, разноцветная витаминка. Сегодня я буду любить тебя сильно, пока в моей голове действие витамина. Все мои сюжеты по твоим картинкам. Девочка, разноцветная витаминка. Сегодня я буду любить тебя сильно.